Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар! Һәр гаиләнең үз тарихы бар. Һәр чәчәк, һәр үлән үзенчә үскән кебек, гаилә дә фәкать үзенчә тамыр җәя, үсә, ныгый. Һәр гаиләнең үз эчке кануннары бар, үз тәртип-кагыйдәләре бар. Балалар, шул гамәлләрне көзгедәй чагылдыручылар. Чәй яны татар җаны тапшыруының иҗат төркеме Казанда яшәүче Зыятдиновлар гаиләсе белән танышып кайтты. Һәр гаиләнең иң тәмле бүлмәсе ул аш бүлмәсе. Менә без кунакка килгән гаиләнең дә аш бүлмәсендә Алла куәт бирсен, өчпочмак пешереп ятасыз икән, ничегрәк булып чыгамы? Рәхмәт, рәхмәт. Менә э, тырыштык инде сез килә дип ясап куйдык кайсы берсен, име кызым? Мәдинә миңа булыша. Юни, ә нәрсәгә монда ачык калды? Шулпа салабыз анда, кызым. Монда каз ите салдык, э, сыер ите салдык. Э, бу төшенә э, шулпа салабыз аны. Шулай тәмлерәк була. Әссәламегаләйкем, хөрмәтле тамашачылар! Чәй яны, татар җаны тапшыруын башлыйбыз. Чәйләребез салынган, өчпочмакларыбыз да пеште. Менә онык пешергән өчпочмак тәмле була инде ул. Без бүген сезне, хөрмәтле тамашачылар, Зыятдиновлар гаиләсе белән таныштырырга җыенабыз. Әйдәгез сүзне йорт хуҗасына бирик. Рәфкать әфәнде, әйдәгез үзегезнең гаилә белән таныштырыгыз әле. Минем хәләл җефтем Марсилә исемле, олы кызым Алия, аның улы безнең, миңа онык була инде ул, дип, Тимерхан, аның кызы Хәят, кече кызым Алсу, киявем Марат, Маратның кызы Мәдинә. Өчпочмак пешергән кыз. Һәм дә оныгыбыз Кәрим. Һәрбер гаилә, бер дәүләт дибез, аның үзенә күрә тәртибе, кануннары бар. Сезнең дә үз гаиләгезнең, менә шундый үз дәүләтегезнең әз генә серләрен тамашачыларга да ачыйк әле. Тормыш кору бик җайлы гына нәрсә түгел, аның өчен төпләп уйланырга, уйларга кирәк. Аллага шөкер, минем тормыш иптәшем Марсилә дә миңа буйсынып яшәде. Кирәк вакытта мин аңа баш иям, Кирәк вакытта ул миңа баш ия. Шуңа күрә менә безнең матур семьябыз барлыкка килде. Балаларны дөрес тәрбияләргә тырыштык инде, татар телендә булсыннар дидек, татар телен өйрәнсеннәр дидек, татар мәктәбендә укыдылар алар башта, жилплощадка ягында торганда Икенче татар мәктәбендә укыдылар, аннары 155 тә укыдылар. Бик татар җанлы булып үстеләр дип әйтәсем килә инде. Без өйдә әти, әни, апаем белән кечкенә чакта һәрчак инде татарча сөйләшә идек, әлбәттә. Ә менә җәйге каникулларда инде мәктәптә укыганда, дәү әнигә, авылга кунакка кайтканда безнең татар телебез тагын да камилләшеп киләдер ие. Чөнки авылда бит инде анда Әлбәттә, татарча гына сөйләшәсең. Монда Казанда әле нинди дә булса икенче якка тартып китсәң, авылда инде, әлбәттә, татарча. Һәм менә мин үзем дә укытучы һөнәрем буенча хәзерге чакта балалар бакчасында эшлим. Үземә килгән кечкенә балаларны да өч яшьтән инде тәрбияләргә тырышам. Үз балаларыма да, Мәдинә кызыма да, Кәрим улыма да менә шул якка таба тәрбияләргә тырышам. Әти-әниләр безгә үрнәк бит инде алар. Алар безне менә ничек татар теленә өйрәткән, без үзебезнең балаларны да шулай өйрәтергә тырышабыз, шул юнәлештә эшлибез. Кечкенә бер генә мисал әйтеп китәм. Кечкенә чакта безнең өйдә гел гармун тавышы иде бит инде, әти безнең гармунда уйный. Һәм классташлар кайвакыт телефоннан шалтыратсалар, музыка тавышы ишетелсә, Алар, Сезнең атна уртасында бәйрәмме әллә? дип тә сорап куялар иде. Мин әйтә идем, Бездә көн дә бәйрәм. Һәм ул бу чыннан да шулай иде. Безнең өчен ул гадәти күренеш иде. Бәйрәм кебек тоелса да, әмма гадәти күренеш. Һәм без шуның белән бик бәхетле идек. Сәнгать ярату юнәлеше каян барлыкка килгән ул? Сез үзегез Балтач якларыннан бит, менә гармунда уйнау әле оныкларга да өйрәтәсездер. Әйе, әйе, мин Балтач районы Кенәбаш авылында туып үстем. Аллага шөкер, әле дә кайтып йөрибез. Безнең кечкенә энегебезнең зур семьясы. Әле быел гына да менә концертлар белән кайтып, бик матур концертлар куеп килдек. Анда безнең авылда бик күп, без үскән вакытта гармунчылар бик күп иде. Арасында бик оста гармунчылар бар иде. Мин шул хәтле гашыйк булдым ул моңга, татар моңына, татар гармунына, тальян моңына. Аны ишеткән кешенең чәче үрә тора. Йөрәк нитә инде, барыбер менә үзеңнеке дип. Сүз дә юк, сүз дә юк, әйтеп бетерә торган түгел. Менә сез бит әле төп һөнәрегез буенча Кайда эшлисез? Нинди юнәлеш? Төп һөнәрем буенча мин гомер буе юл эшендә эшлим. 2010 елдан бирле иптәшем рөхсәт иткәч, бардым До Калинина дигән дом культурага. Шунда безнең гармунчылар ансамбле бар. Алар менә шуннан үзләренә рух алып, теге җан тынычлыгы алып дип әйтимме инде, дәрт алып кайталар, шунда йөрсеннәр генә. Марат, ничегрәк соң мондый җырлы, моңлы гаилә белән аралашып яшәве сиңа уңайлымы? Ие, инде уңайлы. Әти-әнигә рәхмәт. Үз әти-әнием шикелле бик ошадылар. Тормыш булгач бит инде төрле хәлләр була һәм барыбер әти-әниләр киңәш бирәдер, Алия, аларны ниндидер түгәрәкләргә йөртергәме, башка юнәлештә. Сездә ничегрәк куелган? Мәдинә кызым быел инде менә җиденче классны тәмамлады гыймә. Мәктәптән башка, мәктәптә инде ул безнең лингвистик классны сайлады. Җиденче класска, бишенче класска ук барганда, анда шулай ук татар телен, рус телен, инглиз телен, хәтта немец телен дә өйрәнәләр. Шуннан кала әле менә бик биюне ярата, бию, җыр белән шулай ук бик гашыйк дип әйтим, сәхнәдән бер дә курыкмый. Мин бик биергә яратам һәм мин җырлыйм. Төрле-төрле конкурсларда катнашам. Мин очам урманда, кырларда, болында. Очамын, уйныймын, якты көн булганда. Очамын, уйныймын, якты көн булганда. Әле безнең монда бит кечкенәләр бар, шулай бит? Әйдә әле безгә, менә Алия синең улың бик шигырь сөйлисем килә дигән иде миңа. Нинди шигырь өйрәнеп килдең әле син безгә? Дөньяда иң-иң матур ил, ул минем туган илем. Дөньяда иң-иң матур тел, ул минем туган телем. Балам диеп туган телдә эндәшә миңа әткәм. Әнием дип әнкәемә мин туган телдә әйтәм. Туган телемдә сөйләшеп яшим мин туган илдә. Туган ил дигән сүзне дә әйтәм мин туган телдә. Иң изге хисләремне мин туган телдә аңлатам. Шуңа күрә туган телне хөрмәтлим мин, яратам. Сезнең нинди ысулларыгыз бар, балалар, оныклар тәрбияләгәндә, менә барыбер үзләренең туган телләрен, ана телләрен онытмасыннар өчен? Минем шул ысул бер генә инде, мин кечкенәдән балалар тәпи йөри башлаганчы, бишектән төшергә, аларга татар моңы, гармуннар аша, баяннар, тальяннар аша аларга шул моңны кертеп калдырырга. Кәрим улым, мин сиңа еш видео җибәргән ием. Әйдә, уйнап күрсәт әле, нәрсәләр майтарып килдең икән син? Әйдә. Маладис, улым. Тагы да ныгытыбрак басып, катырак тартып уйнасаң, гармунчы чыгар синнән. Алга таба да тырышып өйрән. Маладис. Хәзер гомер тиз узып китә бит инде ул, сизми дә каласың. Менә безнең балалар да үсеп җитте. Хәзер оныклар да үсеп җитер, күрми дә калырбыз. Без дә олыгаябыз инде. Менә шул вакытның кадерен белеп, һәр көннең кадерен белеп, Бөтенесенә өлгереп калырга ие дигән теләк инде минем. Татарчасын шул үз вакытында өйрәнеп калсалар алар кечкенә вакытта, алар да аннары үз семьяларында шуны куллансыннар. Татар теле безнең югалмасын. Менә Алар аны балалар дагын үзләренең күңелләрендә булсын, оныкларының күңелендә булсын, йөрәкләрендә булсын, шулай иттереп сакласыннар дип, менә шундый теләктә калам инде мин. Мин беренче тапкыр Казанга килгәч, моңа игътибар иттем мин, игътибар итәргә туры килде. Әле, Аллага шөкер, менә бу безнең президентыбыз татар булгач, татарларга сөйләшергә мөмкинлек барлыкка килде. Трамвайга керсәк, нишләп сез урысча сөйләшмисез дип, безгә төртеп күрсәтәләр ие. Ә хәзер менә андый нәрсә бетте. Аллага шөкер, алга таба барабыз. Менә шул тәртиптә барсак, безнең татар телебез югалмас дип уйлыйм мин. Татарча балалар бакчасына йөрибез. Бик матур итеп анда татарча өйрәтәләр һәм мин аны сизәм өйдә. Яңа-яңа сүзләр өйрәнеп кайта. Сирәк сүзләрне дә өйрәнеп кайта Хәят. Хәзер улым инде безнең татар-инглиз гимназиясендә укый, 155 нче. Үзең укыган мәктәп була инде. Әле синең Хәятнең дә укытучысымы, балалар бакчасында синең укытучың булганмы? Әйе, балалар бакчасының мөдире Дания Нурлыгаяновна, ул үз вакытында минем сыйныф җитәкчесем булган иде. Ул безне бик якын итеп каршы алды балалар бакчасында һәм гомумән балалар бакчасындагы белем, татарча белем бирү ул балаларга бик зур файда, телне үстерүдә, телне камилләштерүдә бик зур файда. Һәм без шул ук юнәлештә дәвам итәбез. Тимерхан да менә, мәсәлән, хәзер инде татар-инглиз мәктәбендә укый бит, 155 нче мәктәптә. Шулай ук татарчаны да бертигез башка телләр белән югалып калдырмыйча Алга дәвам иттерергә тырышабыз. Менә, хөрмәтле тамашачылар, һәр гаиләнең үзенә күрә тәртипләре бар. Зыятдиновлар гаиләсендә дә татар телен өйрәнү әти белән әнидән башланган дигән нәтиҗәгә килдем мин, чөнки гаилә башлыгы Рәфкать әфәнде җыр-моңга гашыйк, ул көн саен өйдә бәйрәм оештырып, гармуннар уйнатып һәм менә Гел аларда менә шушы татар мохиты булу балаларга да сеңгән, хәзер инде оныкларына да сеңгән. Шуның белән без Чәй яны татар җаны тапшыруын тәмамлыйбыз. Зыятдиновлар гаиләсенә бик зур рәхмәт. Менә шулай киләчәктә дә матур-матур, дус булып, тату булып, милли җанлы булып яшәгез. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр! Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәлә микән? Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәлә микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кошым сандугачым җырлап җибәрә микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кошым сандугачым җырлап җибәрә микән? Тау астында, тал астында салкын чишмә түгәрәк. Тау астында, тал астында салкын чишмә түгәрәк. Очып барып кайтыр идем, күбәләгем түгәрәк. Асыл кошым, сандугачым, әгәр булсам күбәләк. Очып барып кайтыр идем, күбәләгем түгәрәк. Асыл кошым, сандугачым, әгәр булсам күбәләк. Чәй яны татар җаны тапшыруы Татарстан Рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән әзерләнде. Тел белү ул безнең үткәнебезгә, тарихыбызга, нәселебезгә, әби-бабаларыбызга хөрмәт билгесе дә. Гаиләләребездәге балалар ата-ана хакын хаклап, милләтне, туган телне яратып үссеннәр иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.